Аларны татар сәхнәсенең алтын пары дип атыйлар. Чынлап та, алтын парлы булып ялтыра. Тышкы кыяфәтләре өчен генә түгелдер. Берсе быел мәктәпкә мөгаллимә, укытучы булып урнашса, икенчесе пародиялар күрсәтү белән мавыга башлады. Һәм әлеге якты, балкып торган, гүзәл алтын пар бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачарлар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген минем кәефем яхшы. Чөнки костюмым да шундый ук яхшы, балкып тора торган, якты, һәм парыбыз да шундый ук. Татар эстрадасының алтын пары, чынлап та алтын, гәүһәр пары, балкый торган пары. Татарстаннан атказанган артисты Илназ Бак һәм атказанганы яраткан тормыш иптәше Хәләл җефете Гүзәл Идрисова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Хәерле көн, Ильяс, хәерле көн барча телевизор караучыларга ялкынлы кайнар сәламнәр. Барыгызга да исәнмесез. Чынлап та ничек инде ул кәефләр начар булсын, шушындый тонылган, үзләре алтын пар утырганда. Балкыйсыз бит. Балкып утырабыз менә, балкып утырабыз. Күз тимәс. Синең пиджактан бигрәк тә балкып утырабыз. Сезгә туры китереп алынды. Кояш кебек. Махсус. Әле миндә сарыны кимәкчим, яры кимәгән менә әйттем исә, Ильяс мәйтән сарыны кияр, кимим әле дип. Сәхнәдә инде ничә ел? Укыган елларны кертмичә дигәндә инде төпләп алсаң 2005 елдан. Гүзәл бераз гына иртәрәк чыккан дип беләм, шулай бит гүзәлсез. Гүзәл бераз гына иртәрәк чыккан. Ярчалыда инде Гөлдания апа Хәйруллина җыр театрында эшли башландым. Иң беренче алар ансамбль белән бик күп концертлар, районнар буйлап йөрдек. Аннары инде Казанга күчкәч Илназ Бак иҗат төркемендә эшли башладык. Юк, алай түгел әле, Рөстәм Закиров та. Аңлыша Рөстәм Закиров та эшләдек. Аннары Илназ белән бергәләшеп эшли башладык та. Шунда безнең күрешү, шунда очрашу булды да, шунда кавышу булды һәм Бер гомер бит. шуның белән Аллаһ хәбәр. Бер гомер. Инде сәхнәдә дә бергә, өйгә дә бергә, анда да бергә, бераз гына туйдыру да буладыр. Әйтәсе юк. Рольләрегез башкамы сезнең? Рольләрне дә алмаштырган чаклар була инде, рольне аңа да берип торган чаклар була, үзенә алып торган чаклар була. Сәхнәдә җырладың һәм өйгә кайтып концерттан соң чәй эчәсез. Сез инде башка кешеләрме? Башка кешеләр, вообще башка кешеләр. Бөтенләй башка. Без как будто бухгалтер, мин как будто строитель, менә икебез ике төрле кеше әйләнәбез ахуябыз нимә. Төрле һөнәргә күнегәсең инде ул теге балалар да булгач, няня да буласың. Алар белән теге нәрсәдер төзергә кирәк икән, строительгә да әйләнәсең. Садиктан биргән, мәктәптән биргән төрле эшләргә кушалар бит инде балаларга, насыйп аталып, поделка дип атала. Шуларны эшлисең инде шунда буласың, инде төрлесе буласың. Тормыш булгач өйрәтә инде ул төрле һөнәргә дә ияләшәсең. Әйтәләр бит теге тормышта төрле кешеләр генә озак яши ала ди. Плюс белән минус кына. Минус белән минус, плюс белән плюс, алар инде бер-берсеннән китәләр. Сол дөрес инде, ник аккумуляторда да плюска плюсны тидерсәң. Шартлы бит инде, шуның шикелле. Сездә шундый ахыры. Икегез төрле. Мин игезәк. Мин мондый да була алам, яхшы да була алам. Плюска әйләнә кай вакыт, минуска әйләнә, шуңа күрә аны көтеп торырга кирәк. Илназ ул үзе бик юмор хисле булгач, теге бездә андый теге кычкырыш, таулаш андый берләр бездә юк. Без юморга әйләндерәбез. Сугабыз да чыгабыз ки. Төрле хәлләрдә буладыр инде барбыр име. Төрле хәлләрдә буладыр. 11 ел бергә инде, булай Аллага шөкер, бик матур. Аның хәтле гауга күтәрелгән юк. Шаярышып табасың. Аңлашуны, менә сез бит инде гаиләнең ушагы Гүзәл. Сездән тора күбәй бер. Аңлашуны гаиләдә ничек табасыз? Тәнекә шалтырап ала бит. Юкса. Безнең тәлинкә шалтыр, яны безнең тәлинкә пластиковый. Яхшы җавап. Шуңа күрә Илназ инде бик кызмаша җигет. Мин аны башта аңлап алдым, чөнки шуңа үзем белән мин аны әйткән дә бар инде, сумкада су йөртәм үзем белән. Су. Кирәк вакытта сыеп җибәрәсең, нормальләшә ул суына. Табасың инде суларын нәрсәгә инде бер генә тапкыр яшибез нәрсәгә ачуланышып, күбенеп вакыт әрәм итеп утырырга. Ярдәмчел кеше бит әле ул, чөнки без аның белән бер мәктәптән дип әйтик, шулай бит. Бер мизгел мәктәбендә студияда. Ул шундый ярдәмчел кеше. Шундый. Килеп ярдәм итә, сез үзегез дә шундый. Рәхәтме сезгә бер-берегез белән? Һәр вакыт рәхәтме дип кенә сорыйм әле. Буланы туйдырган шаклар. Рәхәт инде ничек бу сорауга юк дип әйтеп җавап булмый. Рәхәт булмаса, эш бала булмаса бездә. Менә шулай. Моның хәтле тамашачы каршына действительно, рәхәт булмаса. Туйдырулар булмый андый монда. Теге туйдырулар юк инде, әйме, вакыт. Юк, шул ашаганда гына туйдырыш. Була инде ул мизгелләрне бөтен кешедә бит теге үрнәк кеше түгел. Бөтен кешенең үзенең минуслары бар. Һәрбер кешенең үзенчәлекләре бар инде. Яраклашасың инде.
Сиздин инде узган ел бик катлаулы ел булды бит әле сүз уңайына. Шундый яңалыкларыгыз бар, гүзәл мәктәпкә укытучы булып урнашты. Сен Илназ пародиялар күрсәтү белән мауга башладың. Танылган телеканалларда чыкты пародияларың. Пародия дип инде. Ким синең өчен эталон бу юмор сәнгатендә? Юморны хәзер сой диләр. Син менә хәзер пародиягә алына кайнатабыз. Әле Ильяс дөресен әйткәндә, безнең өйдә иң главный пародист Гүзәл. Ул Шунлап. Кемгә генә пародия күрсәтми. Мин әйтәм, әйтәм, сәхнәдә күрсәтергә кирәк дип. Теге хәзер әйтәле бит, вайнерлар диләр. Социаль челтәрләргә куеп утыра башладылар танылган чырчыларыбыз, теге юморлы видеолар. Шуңа кирип китәргә юкмы соң исәбегез Гүзәл? Шундый оста икәнсез инде пародияләргә. Ничектер кыюлык җитми минем. Әле ансына Кыюлыгым җитми. Аның өчен ул номер идеаль булырга тиеш. Аны шомартырга кирәк, эшләргә кирәк. Ә ул теге кай вакыт менә шулай теге юктан гына килеп чыга, и менә действительно шулай менә натураль килеп чыга. Аннан соң тагын бер күрсәтеп бирсәң, бүтән булачакмый ул уже. Әйе. Чираттагы сорауны төзегәндә бөтенебез дә көлдек, чөнки бик кызык сорау ул. Кайсыгызның репертуарына күбрәк акча тотыла гаиләдә? Сезнекенәме Илназ, әллә инде Гүзәл сезнекенәме? Минекенәдер дип беләм күбрәк. Минекенәдер, чөнки теге шулай булырга тиештер дә. Юк, ул бит үзе җырлар иҗат итә. Шундук иҗатта да ул көнне мәсәлән килеп китә икән аңа ниндер менә илһам. Дип атала бит инде, илһамия минде. Ул тиз генә аранжировщикларга җибәреп куя, менә бу җырны эшләтәм әле бүген дип. Минем теге күбрәк хәзер вакытым мин балалар белән, гаилә белән узгач, мин теге яңа җыр өстендә авыррак эшлим. Дигәндә ничектер мин вакытым калмый. Мин бик озак сайланам. Әле ул аны сүзләрен өйрәнеп беткәнче, көенә киреп Мин киткәнче. озак киләм бөтен нәрсәгә. Мин бөтен яктан аны уйлап бетерергә кирәк. Ничек ул сәхнәдә яңгыр, ничек кешегә шар микән, сүзләре ничек. Инес ул тиз шалт итә дә аранжировщикка җибәрә дә, шуның бер айга бер 4-шәр дә 5-шәр дә җыр килә. Аннары утыралып кайсын эшләргә белмичә. Аннары кайберләре нәле яздырылганнары бар аранжировканы. Кайсын яздырып, тавышын яздырып, мисал ишлим микән, тегесен икән, кайсы тышлырак булыр микән дип теге баш ватып утырам. Менә күбрәк, наверное, миңадыр инде ул теге иҗат ягына килгәндә финанслар миңа тотыла инде. Ярар, хәерлегә булсын дип әйтик. От казанганы яраткан тормыш иптәшенең дә от казанган булу хыялы бармы Гүзәл? Бардыр инде ул һәрбер кешенең. Ул безнең өйдә от казанган инде. Сүздә юк. Өйдә мин от казанган. Әлбәттә, 3 бала анасы, карагыз әле. Конечно. Миңа иң мөһиме шул. Миннән дә югарырак. Чөнки 3 малай бүләк итте бит Илназга. Әйе, гаилә минем өчен хәзерге вакытта беренче урында. Ничектер инде менә иҗат әкрен генә икенче планга инде бара, чөнки гаилә ул менә бер мизгел генә балаларның шушы тәрбиядә үзенең өлешен хәзер кертмәсәң, алар үсеп китәләр, аннары ул онытыла да, аннары кирәге булмый. Менә хәзер иң кирәклесе, иң тәмле чак безнең балаларның хәзер. Зөһрә апаның җырындагы шикелле, Зөһрә Шәрифуллин теге бөтен нәрсәдә бер вакыт кына. Бер вакыт кына бик мәгънәле җыр ул дөрес әйтте. Менә балалар дигәнбез икән, балаларыгыз да сәнгатькә тартыла. Чөнки күзәтәм социаль челтәрләрегездә дә, бөтен матбугатны да Камил олугыгыз боя мәктәбенә йөри. Әтисеннән калышмый, әнисенең әлбәттә инде моңлы күңеле һәр балага да салынган. Юкмы шулай татар эстрадасында бер күрелмәгән гаилә номеры әзерләп, бар Татарстанны шаккаттыру идеясе? Планнар бар инде ул, шундый яхшы номерлар эшләргә балалар, чөнки үсәтчә теге сәхнәләргә күбрәк ошый. Башладылар, теге тәмен аңлый башладылар. Сәхнә артының тормышын аңлый башладылар. Сәхнәнең нинди дәрәҗәдә икәнен аңлый башладылар. Өйдә менә репетицияләрдә ясаганда да алар уже аңлый теге без бу яктан чыгабызмы дип, кайда торабыз, кем ничек йөзләр, ничек якыннан Шаян ТВда съемкада булдык бит инде. Шул съемканы якыннан үзләрен күргәч, уйлыйлар инде, ха, менә матур итеп елмаеп торырга кирәк икән. Бөтен нәрсә чөнки күренә якыннан. Бөтен әле ул теге анда бит инде без чыгыш ясар алдыннан башка балалар чыгыш ясый. Аларны карап торалар, кара ничек берсе әйтә, матер ничек итеп теге әле теге ниясе игътибар итәләр. Шуны әйтәсе килә. Алар беләләр что аларның тәрбиячеләр, укытучылары карыячак. Шуны алар уйлап торалар инде. Булай инде үзебез тартып сәхнәгә китердек дип әйтсәң, шулай дөрес ягы да бар, бик үк дөрес түгел дип әйтергә, чөнки мин дөресен әйткәндә, аларның үсәтешкәч, менә бу балачак әйбер генә пока вакыт име. Менә ул сәхнәгә итәләр, нидер инструментларда уйныйлар, мәсәлән, безнең белән сәхнә артында җирләр, сәхнә чыгышлар. Бәлкем ул качанда булса бетәчәк ул, мин аны беләм. Ул һәм мәктәпкә укырга кергәч, ниткәч, аннан соң инде укып киткәч инде аларның мин телим үзләрен технический белемнәре булсын. Ул кайда укыймы, ул укытучы буламы, ул строитель буламы, ни буламы, ул үзенә бер шөгыль табырга тиеш бит инде. Ә бу баян, сәхнә, ул аның ничектер теге икенче бер второстепенный юнәлеш булырга тиеш. Чөнки ул әгәр аны белеп торса, ул каядыр теге коллективта, әйтгәндә нидер очрашулар булганда, нидер күреш теге бәйрәм вакытлары булганда,
ул һәр вакытта да югалып калмаячак. Ул нинди дә булса үзенең гармонда икән, җырлап җибәрә икән, биеп җибәрә икән, нәрсә булса сөйләп җибәрә икән, ул һәр вакытта да коллективның теге әйтегендә компаниянең Йөрәге дип әйтикме, душа компания жаны була торган. Менә. Шунсын итәс килә. Булай инде үзләренә әлбәттә алар белем алырга тиеш. Менә бит ул ата-ана кешенең тәрбиясе, шуны да уйлап куйды хәзер ата кеше буларак Илназ. Менә Боян дигәннән тамашачыларыбыз әле күрмидер, менә монда бер Боян белән килделәр кунакка. Искиткеч Боян ул Италиядан кайтартылган. Гүзәл, монда ни сюрприз яшерелгән. Илназ безгә берәр нинди җыр әзерләдем, әллә? Монда шул инде без инде бу теге сезнең тапшыруларны караштыргалаган бар. Һәр вакытта һәр даим карап барабыз. Мәзул дәрәҗә. Күп тапкырлар гына шуңа күрә ни әйтәсе килә инде. Әйтәм әле гармон белән килеп уйнап җырлаган кеше юк бугай. Дигән булып, шундыйрак фикергә килдек тә. Әйдәгез дуэт белән бер җыр алайсыз. Şırlığa baldı bizning oxirisi Qorlar yava heyle yolsunlar Qishning yamin ko'rib qolsinlar Oppoq qorni har biriga Bizga baxit belishildi Qorlar yava heyle yolsunlar Qishning yamin ko'rib qolsinlar Oppoq qorni har biriga Sizga baxit belishildi Oppoq qorni har biriga Sizga baxit belishildi Шундый матур итеп башкардыгыз. Рахмат, Ильяс. Җырлаганда мин нәрсәгә карадым, бер-берегезнең күзегезгә карап, аңлап, ничек көймәгә басасың Илназ, гүзәл ничек итеп тавышны аласың, аңлашып. 11 ел шулай карашып торабыз бит инде, 11 ел. Тормышта бер-берегезгә игътибарлымы сез? Игътибарлы. Игътибарлымы? Ниндирәк игътибар күрсәтәсең бүгенге көндә гүзәлгә Илназ? Соң менә җәй җырткан юк инде. 8 март бәйрәмнәре. Ул бәйрәм, ул бәйрәм вакытында әлбәттә инде. Малайлар белән концерт куясыдыр инде, бер гүзәл бит инде ул гаиләдә. Анда ул бәйрәм вакытында түгел, аны көндәлек игътибар итәргә кирәк. Шулай. Бер бәйрәм генә түгел. Эштән арып кайтса инде, я соңрак ничектер кайфы булмаса инде, ашарга да пешереп куйган чаклар була, барбыр игътибардыр инде. Шуннан малайларга да әйтәм инде, әйтәм бар, ана табак-сакларны җуып куйыгыз. Аннары төрлесе бар инде. Урамга җыеп чыгып китәм, әниләр юл итсен дип. Әниләр юл итсен дип әдрәге, бөтенсен чыям да чыгып китәм, урамда малайлар белән уйныйбыз. Барбыр кичкенә генә бер внимание, игътибардыр инде дигән булып. Уйлыйбыз инде. Алла игътибарсыз калдырмый, бәйрәмнәргә дә сюрпризлар әзерләп, шундый. Син бәхетле хатын-кыздыр гүзәл. Бәхетле, Аллага шөкер. 4 ир янында яшим. Барсы да сәламәт, шунысы иң мөһиме. Зур бәхет шул. Әти, әниләр исән сау. Шунсы зур бәхет. Яраткан гаиләм бар, яраткан эшем бар, дусларым, туганнарым. Аллага шөкер. Холыклары буенча балалар кемгә охшаган? Әтиләре. Сезнеке алтыннар балкып тора торган инде. Әтиләре. Русча әйтмеши, внешне тышкы яктан миңа охшаган инде. Ички яклары бөтен саналар инде. Анасы. Ой, инде. Шундай шуклар бөтенесе дә. Әрсезләр шундай. Кире. Ләкин моңлы балалардыр, шулай бит. Моңлыдыр, җырлыйлардыр. Бардыр инде моңлы яклар да булгалый, моңсыз яклар да булгалый. Шул кадәр моңлы иттереп җырлады гүзәл, моң балаларга күчмичә калмагандыр. Аның әтисе бик моңлы иттереп гармонда, моңлы иттереп җырлый әле, бабай дип әйтегәндә, шуңа күрә теге аннан да кызыннан бәлкем балаларга да күчкәндер инде. Менә без әйттек тә теге тамашачыларны хәзер шаккаттырып булмый дип, бүгенге тамашачыга сез ничек ярыйсыз? Аны ничек ышандырырга? Иң беренче гади булырга кирәк. Үзең әллә кемгә куеп түгел, бер уровеньда тамашачы белән ничектер. Ширләмәскәдер теге ни дип әйтәләр, йылдыз шире белән ни белән һәм теге кеше кай вакыт миңа шундый сораулар бирә, Илназ бигрәк ни икән, теге нормаль кеше икән, аны белән сөйләшеп булай икән дип теге әйтүчеләр бар инде. Күп очракта шулай дип әйтәләр инде. Булай тышкы яктан имештер теге сине бик гордый, бик теге як пафосно иттереп әйткән кешеләр дә бар, аннары ни телевизорда шулай күренәсең дип әйтүчеләр бар инде. Сәхнәдә имештер шулай дип инде, булай үзен син гади кеше икән, карасы яшәп утырга булай икән дип теге кеше соңрак
аралашып алгандан соң гына кишинин нинди экенин билесиң бит. Шуңа күрә теге төрле ниләр бар инде, төрле фикерләр. Күбрәк кеше булган сайын күбрәк фикерләр була инде. Чынлап та. Менә шул гади булсын өчен нишләргә кирәк ул гүзәл? Гади булып калу өчен сәхнәдә дә, кеше теге сәхнәгә чыга да битлек кия дә куя. Үзеннән үзе ул минем ди. Шулай тырмалатканда, ничек соң менә гади булырга җиңел түгел бит ул? Үзеңне тамашачы урынына куеп карарга кирәк. Менә син анда залда утырсаң, ничегрәк күзаллап нәрсә көтәрин сәхнәдән дип. Мондый сүзне ишеткәнем юк иде. Үзеңне тамашачы урынына куеп карарга кирәк. Гаҗәп акыллы фикер. Син Илназ куя беләсеңме үзеңне гүзәл? Валя андый фикердә, али куя түгел фикердә килгән. Фикердә шаян шул. Чөнки менә бу гади булырга дигән Шаккатып фикер. утырам, Ильяс син шикелле. Гаҗәп. Гади булырга дигән фикерне безнең программада Венера Ганиева гына әйткән иде. Шулаймы? Әйе. Һәм шушын менә гүзәл кабатлады. Махсус сорады, менә фикерләр ничек булыр. Венера Ганиева белән тәңгә килде гүзәл. Венера пан бик хөрмәттәбез. Минек шикелле җавап биргән кеше юктыр әле. Юк. Беренче тапкыр шулай. Без инде әйдәгез, шәйләр шәйшә, акырмак рекламада карап узыйк. Мәйданда шәп реклама. Шәйләр шәйшә, тапшырубызның икенче өлешенә дә килеп керәбез акрынлап. Инде бездә бүген кунакта исегезгә төшерәм. Нәрсә исегезгә төшерәм дип кем белми инде гүзәл идерис уна Илназ бахны шулай бит. Кабаттан хәерле көн. Инде икенче өлешенә дә күчик чынлап та. Күптән түгел генә сез былтыр дип әйтик, үз йортыгызны алып шәһәр читендә яши башлагансыз икән. Күп кенә авыл хуҗалыгы эшләре барлыкка килде. Сезнең бу өйгә күчкәч беләбез. Инде менә шушы эшчәнлекне алыштыру сезгә артист кеше буларак ничек ярдәм итте? Илһамландырамы булар, ярдәм итәме? Ул ни дип әйтә, теге и салычы дип инде ул әллә нәрсә зур итү, шул 2-3 соты җирдә кичкенә генә мунча хәтле генә инде ул. Булсын, кем әйтмешли. Үз җирең белән генә тору шунсы ни сөендерә. Ана шул җай эш булмагач, ана шул теге бит инде бер яктан яхшы булды ул бөтенеп җиргә, һавада йөргә. Чөнки күп кешеләр квартирада торган чакта менә бу теге пандемия булу сәбәпле бит инде өйләрдә бикләп куйдылар бөтен кешене, ябып куйдылар дигәндәй, без инде ничектер балалар белән менә һавада йөрдек, хит велосипедта йөрделәр, хит бассейн керделәр, чакырдылар дигәндәй. Син балаларны нәрсәгәдер өйрәттең анда һаман, гүзәл һаман нәрсәдер пешерде, әзерлә диде. Без сезне күзәтеп тордык инде. Ул ашатты, без ашадык. Шулай булдымы гүзәл? Бик күңелле вакытлар булды, мен теге әйтмәсәм, бик авыр булды дип. Ничектер башта беренче, икенче атналарны инде теге әзрәк ни булды, сәеррәк булды. Эш ягына килгәндә, сүзен белдереп инде шул менә әйтик инде, шушы безнең иҗат эшенә килгәндә, менә ул ягыннан авыр булды инде. Булай гаилә белән безне тагы да biz болай да айырылышкан юк инде дә. Монда тагы да ничектер балалар көне буе мәктәпкә бармый, садикка бармый, көне буе ул балаларның күңелен күрергә кирәк. Алар 10 минут сайын ашарга килә, өстәл артына 10 минут сайын нәрсәдер әзерләп торырга кирәк. Гүзәл һаман бакчада инде. Син һаман малайларны нәрсәгәдер өйрәтәсең, кычыткан тураттырасың, сыер шыгыялар, тимер эретеп ябыштыру. Бу бит инде барбер шәһәр малайларына бераз гына авыл күзлегеннән карарга да ярдәм итә. Үзем өчен дә кызык, малайларга да кызык булды ул. Теге үзем нәрсәдер ясарга кызык, миңа малайларга тегеннән ут чыгуы кызык. Пешән алып кайткач ана ул безнең кичкенә вакытта әти ясап куйган яны. Шушы чиләккә кычыткан турый торган туктар, мәйтәм кара, миндә дә кичкенә генә теге моторный двигательләр бар, мәйтәм эшләп карыйм әле дип. Хисләре инде аның хисләре ул кычыткан. Ул аның свежий исләр чыга, ул малайларга кызык. Шуны атып тура бетергәне. Аннар шуны тавыкларга бирә, без бит инде иң беренче нәрсәдән китте, кычыткан җыю, кычыткан турау нәрсәдән китте, без аңар шине тавык алып карарга кызыксындык. Чөнки иртә саен безнең инде малайлар күкәй, йомырка ашыйлар, күкәй яраталар. Шуларга күкәй булсын дип, әбиләр алып килгәнен генә һаман җиткереп бетереп булмый. Пандемиядә әбиләр килми башлады. Әбиләр килми, посылка җибәрә алмыйлар, бернинди аралашу юк, теге телефоннан башка. Шуннан соң инде уйладык та, тиз генә шул ябып куйганчы дип барып тавык алып кайттык та, шул тавыклар белән 5-6 тавык инде. Мәш килдек. Бер әтәш бардыр инде. Әтәшен алып кайттык соңрак. Аннары менә шулар белән шунда мәш килеп, чисте улы куып 7-8 үгез тоткан шикелле.
Күндә зур эш булып торадыр инде, астын чистарту, уйланып кайту, балалар витаминнар алып кайтты тавыкларга. Аларга бер Инде. не болсын, кызык шөгыль болсын Шөгыль. дигән. Теге Асларына салам җәеп, үзенчә инде үзләре маташларны. Ул йомырка җыйганда инде ширатанда кем тизрәк йомырка алып кайта. Ул йомырканың яртысын алып кайтып та җиткермиләр. Алар салып та өлгерми, тегеләр уже ялып кер калын катып та. Көтеп торалар ите тавык янда, давай быстрее. Бик күңелле. Тәрбиягә өйрәнә бит инде балалар. Соң инде адрак кына теге Яхшылыкка өйрәнәләр. хайван белән дип әйтик. Бакчаны матурладык инде менә шушы вакыт күп булу сәбәпле матур теге күптән хыялланган бәләкәй матур түтәлләр ясадык. Анда шундый тәртип синең нәрсәгенә яң гүзәл кайдан барсына да өлгерәсең син. Яратадыр мин ашый балчык белән шушы уйнаганда мин ничектер үзем жал итәм. Галушлар киеп, мин аны шушы түтәлләр арасында гөлләремә карап сыкланып биргән. Әтиәннәре Илһам абый авылыннан Сарман Сарман районыннан. районыннан. Шуңа күрә ул һәр вакытта шы Сарман районына кайтып, Сабан туйлар, төрле авыл бәйрәмнәрендә, авыл көннәрендә җырлап, Илһам абый белән бер рәттән шулай җырлап үскән кыз. Моңлы һавай Һәм иснәп үскән кыз. Шул авылның балчыгын актарып үскән кыз инде менә. Авыл тормышы миңа ашый. Шуңа үзебездә дә без инде өйләнешкәч тә хыялланадык шушындай үзебезнең йортыбыз белән яшәсәк иде дип. Кайсы сыйфатларыгыз теге тормыш алып барга ярдәм итә, кайсылары комачаулый. Гүзәл, синнән башлыйк әле. Ни сыйфатларың бар синең? Менә сиңа ошамый. Мин яратам төгәллек. Мин яратам теге урта бер җирдә калган эшне. Миңа кирәк ахырына хәтле эш төгәлләнеп бетеп, эшен бетереп, чистартып, җыштырып куярга. Бу бик яхшы сыйфат. Мин яратам чиста әйберне, теге бөтен нәрсә минем урынында торырга тиеш. Чиста пөхтәлекне яратам. Тәртиплек. Тәртиплеге. Кай вакыт җилбәзәклегем бар инде, бераз теге игезәк булгач нишәтәсең инде. Без бит икәү. Бизигенә бит Мин бит инде теге әзрәк иҗади дә кеше. Тормыш иптәшеңнең нинди кимчелекле якларын күрәсең? Ярыймаларны әйтергә. Мәсәлән, авыр сүз. Мин әйтәм инде аны без инде мәйданның концертларында да халык сораганы бар. Инназны койсыяга ачуын китерә дип. Ул нирәк? Хәтер юк минем. Юмарт кеше инде ул име? Нык юмарт ул. Эй, юмарт Нык кеше. юмарт кой вакыт ачуларны да китерәдер. Аеруча инде өйләнешкәч, әле балалар юк. Менеп кенә ятабыз, телефоннан бераз шалтырый. Мин шунда батылып калдым, төгелә әйттем, булай әйттем, килеп ярдәм итә алмыйсыңмы? Чыга да китә ул. Шулай итеп менә уйлап тормый ул, шундыйрак менә. Мәйтәм син үзең турында да әзрәк уйларга тиеш бит. Мәйтәм гаиләң бар бит инде хәзер андый булырга кирәк түгел бит, һәр вакыт үзең өчен дә уйларга тиеш. Менә син әйттең гүзәл, бик тәвәккәл кеше дип тәртип ярата торган. Син хәзер бит әле бизнес партнер да, үзеңне шулай дип тәкъдим итәсең. Бу бизнес белән шөгыльләнү, бизнес леди булу сиңа нинди яхшылыклар өсти? Нинди көч бирә? Бизнес партнер дип әле пока хышкырып әйтергә иртәрәк әле, тырышып кына, маташып кына киләм, чөнки миңа бу ошый. Чөнки ул сәламәтлеккә, гаиләбезгә теге файда китерә дигәннән инде үземә дә мин аның файдаларын бик күп күрдем. Кеше белән аралашу, кеше яңа кешеләр белән танышу, мин яратам яңа кешеләр белән аралашу. Алардан ниндер энергетика аласың. Яңалыклар, мәсәлән, бик күп әниләр минем белән, яшь әниләр хәзер танышу бар бит инде шундый круг. Әниләрдән ничектер без бүлешәбез үзебезнең опытлар белән. Кайдан өлгерә ул Юнас? Каян дип инде шундый инде менә уңган хатын нәрсәләр әле. Мне крупно повезло, что я удачно женился дип әйтте дип берәү әйткән. Сәхнәдән китеп бизнес леди гына булып китәргә теләгән юкмы? Булырга мөмкинме бу? Гүзәл. Юкмы? Ансы битеннән тегесе туганнан бирле кергән. Тамашачы кирәк шулай. Аннан алган көч кирәк. Тамашачы, җыр, моң, сәхнә ул барыбер ничектер Резида Пашарафиева әйтмешле, шир ул сәхнә. Бер чыккач кирип китәсе килми дип бер шундый сүзе калган ишеннән дә дөрес ул. Ничектер менә кешедән дә шундый яхшы энергетика аласың бит. Аеруча инде авыл халкыннан. Ул авылда концерт куя, үзенә күрә бер рәхәт ул. Ул апайларың аннары гримерка килеп керәләр. Шундый матур-матур. Алып керәләр. Әле сораулар бирәләр, киңәшләрен бирәләр, үзенең җырларын, җырларга башка артистларның хәлен сорыйлар. Бу артист ничек микән? Бу ничек кара аерылган дип әйтәләр, моның фәлән икән дип әйтәләр дип. Тотыналар җырларга, менә бу җырымны яздырып карале, бәлкем репертуарың алырсың дип. Шундый барбер яхшы энергетика алып кайтасың ул концертыннан. Рәхәтләнеп төпле чыганак булып барсы турында сөйләп кайтып китәсең. Сәләмә утырып чәй эчеп, ничек китәсең инде шуннан ташлап бизнес ледига. Паралмады, яшигәле сөйлеп, мәхәббәт бакчаларында сөйрәсә төренеп. Almalarның şəşkələrin salqın qırrav almasın. Bir kisken olma yolğanmı bu energe yazmasın. Parılmadı, yaşigəli söylenip, məxəbət bakşalarında ziyurazda
sarılmadı Yeşileli söyülüp Mehabet bakşalarında Suyunuzda dürünüp Instagram şilterinde hazır Yılmaz'ın oşarga pişire turgan video yazmaları көбәйеп кетті. Güzel чынлап та pişire mi bu yazılışlarını o arttırу hozir için? hukumat shunday şey. Ey, Men tege PR sulug'ina mı bu? Nerse bu? Чынлап та pişire mi bu? men bit doma xazin hozir. Vaqt pishirgaling-da ilhamiyasi kelsa. Oshirga pishirasan kela, agarda sening qarshingda shu tege azirlisi nechik bo'ladi? Ingrediyentlar. Вот, shular tursa qarshi. Главное it bo'lsin degan. It. Sammy Glan it bo'lsin, qolgan ayirlar uni it bo'ladi tege. It bilan beranga bo'lsa, Agar Ilyas qo'yandirib borib izlisi bo'lsa, sotib olsa bo'lsa, qo'yanda pishirib tugul, uning вообще niye bitanda. hozir shunisi o'ng'ayli, internetda butun narsa bor. Men ayt bilan beranga bo'lsa, mening eng yoqgan rizq u tege 50 gana pishib chiqqan it. Nima? Shuning qilina bir bosh so'g'an. Berengi. Barangisi bo'lsa, тоже нашар tugul. Ham sarimsoq. Yo'q, Sarımsaqni yerdasan. Aslida bor endi. Şopası bilan şopa bo'lib aytishma. Mine güzel senin yanında bir tanıştık gibi oturayım Yılmaz. Şunday tanışlık berip turasın. Sen şunday temperamentli kişi, şoyan kişi, bunday kişi bulu jengil mi ol? Bütün жерде keyfini ko'tarib beresen, sen ixtibar etem. Sehni ortında bo'lsin, bu turmushda muhim tugul. Baribir shul kişi ol. Turlicha qo'yganing kayf. Bilmayman, tege xalqi shundaydir endi. Xalq shunday bo'lgan sening, emi? Shulay yaratganlaring ati bilan necha temsan. Jengilmisan? Men jengil. Shulay jengil. Birisi qarshiga kelib chiqmasa, tege ne? Oshuni ketira turgan. Oshuni ketira turganlar. Senga güzel Yılmaz'ın tanışlandırıp yaşaw jengilmi? Her vaqt Meni senin uşağı bit. ko'nikda menda nechikdir. Men birinchi ko'rida tege shotdim deb aytib bo'lar. Shundan da ultigani человек настроение bilan rushaytilar endi. Pozitiv gil har vaqt o'zining shu pozitivligi bilan qaratdi da endi o'zining yumor hisligi bilan o'zining romantikalik shunday she'rlar menga yozadir. Hozir yozgani yo'q endi. Hozir kim qoldi? Ay matr she'rlar yozdi. Vaqtda bit birga turib. Romantik. Konfetni buketni period bizni bek matrozda, bek tis bo'ldi. Bek tis qobizib jiberdi u meni. Shulaymi? Anar u atiga sho'g'an shunday 20 mingli garmon tortib tege ati bizning тоже душа kollektivi deganday. deganda. Biz uchrashsak, uyga kirganda yo'q endi bizning maqsadimiz. Shulay deylar bitan. Jirlab o'tiralar. Qizlar atisini, molaylar anisini o'xshatib oladi. Ayy. Shunlabda durustga to'g'ri kela oxir bu so'zlar. Shulaydir endi, shulaydir. Sen daniga o'xshaganmi? O'rtaq tilni jengil topdilarmi qo'ynana bilan kelin? Bulay narsa deb aytaymi endi tege biz bit endi hozir Qozonda turamiz. Biz durustini aytganda uylanishganda Qozonda tura boshladik. Biz tege anda uyda turib, ani yanda turib tege nechikdir alarning o'rtaq narsalarini ko'rib turishga vaqt bo'lmadi. Uylanishlikda qolsan xatoydi biz. Shunga ko'ra andan so'ng endi qaytqali turdik. Mana shu turli choralar bo'lib bitdi. Anda uyga qaytamiz ya siratlarni, ularni chiqartirib qaytgan chaqda turli men aytmasam, men shuni xalli o'xshagan deb aytmayman, o'xshamagan deb aytmayman. Benim en strogi kishi u bek. Bizning mana bek shuni xalli tege javobli, u umr bo'yi 50 yilga yaqin o'zining yarti asr umrini shu meditsina ilkasida ishlab o'tkazdi. Shunga ko'ra Durt irad tarbiyalagan u. Bizning ati baltastasi u har vaqtda tege teraza, ramlar, eshiklar, ellik bit bunday eshiklar ha bo'lgan shekilli plastik bilan qo'ymalar, qo'ldan yasalganlarni bizning uyda har vaqt kishi endi har vaqt ati yandan zakaz nitalar u tege biz mallar tutadi, buzovlar da bor, bizning sariqlar da bor. Ani endi bizning har vaqtda tege tartib saqlab turdi endi. Sen deb qo'yish turadi sen yengda qo'yish. Shunga kelami? Konvoy kebek endi. Shunga yo'q, ani bizning Alloh cho'y tege qo'yishlar bilan aytibdi-ku, bu bizning qo'yish degan so'z bizda bor edi. Sizning uyda iyi. Şunlatta birazgina qirista bo'lu kerakdir yani kishi o'zaligidan ansaqma shawlami. Molaylar bilan kerak. So'ngidan men sizga bir fani fakt o'qib ketarga tilayim. Shinliqda kishining bosh miyi o'ylab topilgan dunyo suratin shinidan ayirmay, eng muhimi ani o'ylab topganda shin bo'luvi. 2021-yilda siz o'zingizga nendek surat o'ylab qo'ydingiz? Anda nendek muhim yoqlar bor, anda nendek qiziq yoqlar bor. Surati o'zi keldi endi o'giz. O'gizmi? Iye. Nendek surat u sizning bosh miyingizda 2021-yilga go'zal. Ya'ni kishi bo'lar. Oilangizda. O'giz naqli endi u shunday tupli, to'rt oyoqli. O'giz keldimi? Nendek umidlar bilan. Shunday zo'r qora o'giz. Bütün kishi aytdi yangi yilda 2021-yil hech cheksiz shap bo'lacaq. Shulay deb aytadilar endi mana. Berib yig'al u mana qarab turdi. Siz de shulay o'yladingiz. Bersin Xudoy. O'giz endi bek tupli hayvon bit endi. Mol, to'rt oyoqli. Naqli. Naqli, tugul, yilibizda shunday o'ngishli bo'lsin. Amin.
Барыбызга да сәламәтлек телим. Иң беренче урында хәзер шул. Иң мөһиме шул дигәнне аңладык. Дөньяларыбыз тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын, балаларыбыз исән сау, әти, әниле, матур, тулы гаиләләрдә тәрбияләнсен. Амин. Нинди матур Шундый теләкләр теләкләрем бизәлдә. бар. Кемнәргә рәхмәт сүзләрең бар, Илназ? Әлбәттә, Киләсе елларда. шушы матур тапшыруга чакырганга беренче чиратта сезгә рәхмәт, Ильяс, Үзегезгә Мәйдан рәхмәт. телеканалы җитәкчеләренә, барчасына да әлбәттә шушында хезмәткәрләргә рәхмәт. Әти-әниләргә ике яктан да, алар безнең телевидениедан, телевизордан карап сөйнеп торалар. Алар да шуның өчен, аларның да шушы өлешләре кергән бит инде безнең шушы уңышларга, шуңа күрә аларга рәхмәт. Чынлап та 2020 ел шундый рәхмәтләргә бай ел булсын әле ул. Рәхәтләнеп яшик. Рәхмәт безне тапшыруыгызга килгәнегез өчен, ямьләндергәнегез өчен. Рәхмәт. Шәйләрегез дә бик тәмле. Яңа Саулык, елларда сәламәтлектә яшәргә насыйп итсен. Яңа еллар белән килгәнегез өчен, Ура! яңа еллар белән Рәхмәт! әйдә, кабатта, әйдәгез. Яшәсен Мәйдан! I just fade away. feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm I tryna. feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Иртәнге төшке һәм кичке ашлар, һәр көнгә истә калырлык бәйрәм кәефе, шәп музыка һәм заманча зал. Адриан рестораны, һәр ризыкта ләззәт. Эй, бу бахлар гаиләсе. Нәрсә генә сөйләп бетермәделәр. Барсы да яхшы да, барсы да начар да, күңелле дә, моңсу да була икән тормыш бит инде, нишләтәсең? Ашыктан ашык әңгәмә. Беләсез инде, һәр пәнҗешәмбе кичке сәгать 8-дә. Карарга онытмагыз. Без инде киләсе атнага кадәр сау булашабыз. Сау булыгыз, хөрмәтле дусларыбыз. Киләсе очрашуларга кадәр.